Xayrli kun. Чигү башлар өчен безгә башта менә шул детальләрне бер өлешен алырга кирәк. Без аны сайлыйбыз да җепләренә карап, җепләрне урчыкка җыябыз да. Менә мондый движениялар белән үрлибез. Аннары соң күнне куябыз станокка. İki detальны, çünkü biz iki detальны birge çevirge tiyişbiz. Bu spesialny tutquşlar, biz alarını күнне куйгач, аяк белән басабыз да педалькага һәм тотабыз. Ул безнең бер кайда китмәячәк. Шуңа күрә безнең орнаментыбыз, бизәгебез бер кайда китми һәм без эшне башлый алабыз. Эшне башлар өчен безгә аның өчен җип кирәк. Biz ул җипне bu lafzan җибе хәзерге заманда төрле җипләр белән эшләп караганым бар инде. Ләкин менә бу лафзан җибе иң миңа ошаганы булды. Аның өчен без марта кортның кәрәзен алып, җипне йөртеп алабыз. Ул җипне ныгыта һәм безнең әзер изделиебез тарттыргач бер каяда сүтелмәячәк. Бу иң яхшы әйбер, аны свеча белән генә булмый, чөнки свеча ул шу бирәчәк. Хәзер җипне әзерләгәч, безгә кирәк була инструмент шила. Менә мондый шила. Аны да кибетләрдә сатылмый, без аларга заказ бирәбез. Безнең кирәк шила һәм ине. Шунда орта кертәбез шилага, аннан соң инәгә. Шулай иттереп, безнең барып чыгачак бер җипне ике инәгә кертү. Шуларны әзерләп куйгач, без күнне алабыз. Чигергә җиңен. Һәм менә бу ременнарга кыстырабыз да. Аяк белән педалькасын кысабыз. Кыстык. Хәзер безнең бар бизәк җеп. Без аны орчыкка орлыйбыз да. Һәм әйләндерәбез. Ул безнең нык матур узор, нык бизәк матур булыр өчен әйләндерәбез. Без аны әйләндерәбез үзебез ягыбызга. Хәзер без аны бизәкне чиккәндә аның эффекты күренәчәк. Без аны катырак борганга карап, бизәгем матура килеп чыгачак. Bu җипне тоже монда кыстырабыз да, ул тотып торачак. Иң беренче процессында безнең шиланы беренче як күнгә тыгабыз да, арасын 2 мм калдырабыз кырыеннан, перпендикуляр иттереп тыгабыз да. Бизәк җипне 3 тапкыр әйләндерәбез. Әзрәк кенә подкручивать итәбез. Аны 1, 2, 3, 4-нчесен өскә калдырабыз һәм икенче күнгә тыгабыз. Шулай тыгабыз да әзрәкне артка җибәреп, менә бу инә белән, икенче инә белән безгә карап торган петелькадан астан өскә күтәрәбез. Эш инәбезне.
һәм шилыны тартып чыгарабыз. Әкрен тартып чыгарабыз да әзрәк кенә тарттырабыз. Шулай итеп безнең беренче шов килеп чыга. Хәзер икенчесен нәкъ шулай итеп, ләкин аның арасы шулай ук 2 мм булырга тиеш, өстән дә һәм яныннан да. Икенче шовтан шулай ук 2 мм арасы булырга тиеш. 1, 2, 3, дүртенчесен өскә калдырып, икенче якка кертәбез. Әзрәк артка һәм өстән астка инәне чыгарабыз. Тарттырабыз. Килеп чыккан шов менә булай булачак. Һәм бөтен орнаментны шулай тиреп чигәбез. Моны чигәр өчен вакыт озак кирәк, ләкин чиккәндә ничектер кыяланып китеп, онытылып, вакыт узганда сизмис калырга мөмкин. Чөнки аның процессы бик мавыктыра һәм кызыклыкны китерә. Бик кызык аның эшләнеп беткәндәге результаты. Чөнки эшләп бетергәч, без аны әле тактага җуыш киенчә тарттырабыз да һәм киптерәбез 1-2 көн. Аннан соң инде сумка эшләр җиренә җиткерәбез. Бу инде сумкага әзер клапан. Biz аны шундый дизайнда эшләдек, берничә төстә, берничә төс җипләрен әзерләп һәм шундый үзенчәлекле, бизәкле сумка килеп чыгачак Алла бирсә. Һәм икенчесе шулай ук яңа эшләнгән орнамент белән күн мозаикасында, күн мозаикасы техникасында эшләнгән. Анысы да безнең сумкага булачак. Вакыты аның бер атна, кем ничек чигә, чөнки һәр чигүченең үзенең вакыты бар, үзенең стиле бар. Мин аларны чиккәндә төсләрен һәр берсен уйлый, куеп карап, әкренләп кенә һәр бер чигүен карап, һәр бер шовын карап чиктем. Шулай ук без эшләрдә панноларда чигәбез, һәр бер студентларыбызга аңлатабыз. Аларда шул һөнәрне өйрәнеп, бездән шундый диплом эшләрен эшләп китәләр. Намазлыкларда, сумкаларда, мендәрләрдә чигәбез. Бу станокны әтием эшләде. Ул станок бик гади. Аның бу китапта, Саттарова китабында схемасы бар. Шул схема буенча эшләде. Вакытта аны кайберләре матур иттереп, инде балясиналардан да эшли торган мастерлар бар. Безнең музейбызда шулай ук агач эскәмияләр күн белән тышланган, күн мозаикасы белән эшләнгән. Иң электәге өстәлләр һәм эскәмияләребез бар. Мин сезне безнең техникумга укырга чакырам. Шундый ук матур сумкалар, паннолар ясарга, өйрәтергә безнең техникумга килегез. Рәхим итәбез.